СОБР вәкилләре йөзләрен тулысынча битлек белән каплаган. Бу коронавирустан саклану түгел, ә хезмәттәге үзенчәлекләр белән бәйле. Исем фамилияларын да әйтергә ярамый. Булар һәммәсе дә иминлек бәрабәренә шулай эшләнә. Birdə varsa sanalı minutlar түгел, hatta sanalı sekundlar белән хәлендә. Күргәнебезчә, вертолетка менә шундый махсус аркан куелган. Аны җиргә тоталар һәм коткаручылар җиргә сикереп китәләр. Бу Ми-8 вертолеты, ул 4 тоннага кадәр авырлык күтәрә ала, 25 кешене сыйдыра. Бүгенге өйрәнүләрдә махсус отряд хезмәткәрләре 20 метр битлектән аркан белән җиргә төшә. Чараның максаты гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта һәр яклап әзер булу. Бу десантирование кирәк безнең махсус спецоперациялар эшләгән вакытта инде. Освобождение заложников һәм контртеррористическая операциялар вакытында инде. Бу әсәр срочно шулай эшләнә инде. Хәзер сотрудник шул әйберләрне бирә тиештеге яңалык булмаска тиеш аларга. Әзер булсыннар. Физик яктан, техник яктан, психологик яктан. Вертолет күтәрелеп киткәндә көчле җил һәм буран күтәрелә. Читтән карап торганда бу күренеш өйрәнү түгел, гадәти булмаган хәлгә охшаган. Задача несложная. Бу безнең өчен катлаулы бирем түгел, иң мөһиме дөрес итеп эшли белү. Вертолеттан төшкәндә бөтен куркынычсызлык таләпләрен үтәргә кирәк. Бу һөнәрдә булуым минем өчен горурлык. Күнегүләр һәм әзерлек вертолетка күтәрелгәнче җирдә үк башлана. Иң беренче чиратта алар дөрес итеп киенгән булырга тиеш, ягъни карда аларның күренмәү хәерлерәк, шуңа күрә ак төсне сайлыйлар. Ә инде хәзерге вакытта күргәнебезчә вертолетта эвакуация күренешләре. Суда яки тауда вакытта кешеләрне куткарганда нәкъ менә шундый күнегүләр кулланыла. Бер арканда 5 ир-ат, аларны берни куркытмый, кирәксә теләсә кайсы урынга төшә алалар. Утка да, суга да, урман кырга да. Это эвакуация. Мондый өйрәнүләр безгә бик кирәк. Мисал өчен урманда, суга төшкәндә, кыя ташлар арасында махсус операциядә эшләгәндә шундый алымнар башкарыла. Мондый күнегүләр елга 2 мәртәбә уза. 2016 елдан Росгвардия оешканнан бирле 1200 җинаятчын тоткарлаганнар. 40 берәмлек законсыз корал һәм 50 килограмм наркотик алынган. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.